Сагыну. Biz meydanlığa kiremiz. Polyak яшьләре безне котлап, үзләренең иң матур җырларын җырлыйлар. Әмма минем күңел еракта. Мин үзебезнең кызыл мәйданыбызны сагынам һәм туган илдән килгән хатларны укыйм. Дусларым, кардәшләрем миннән сагынасыңмы дип сорыйлар. Минем бугазыма төен тыгыла. Мин төенне йота-йота җавап язам. Телеграм баганасы олы юлга маягу. Сагынасыңмы дип сорыйсыз. Сагынмаган кая ул? Сагындым, бик сагындым сине, туган ил. Сине сагынган сайын миндә көч дәрт арта. Рухым канатлана. Чит илдә йөреп, мин ачык аңладым. Кеше өчен үз иленнән дә изгерәк, үз иленнән дә кадерлерәк, үз иленнән дә гүзәлрәк ил дөньяда юк. Сагынган сайын сагынасы килә. Сагынуым шундый көчле булганга, кайтуым да ышанычлы. Кайтыр булмасам, сагынмас идем бу кадәр. Сагындым, бик сагындым сине, изге туган ил.